Барс Медиа тәкъдим итә. Бүгенге көндә безнең җәмгыять техник күтәрелешнең яңа үрләренә аяк атлый. CD, видео CD, DVD кебек мәгълүмат саклау җиһазлары белән хәзер киң катлам кулланучылар файдалана. Гасырлар чигендә Барс Рекордс фирмасы шундый җиһазларны җитештерү буенча республикабызда беренчелеккә чыкты. Татар һәм башкорт җырчыларының альбомнарын аудио, видео кассета, компакт дискта җитештерүдә безгә тиңнәр юк. Заманча технологиялар буенча бүгенге көннең һәр төрле ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек аппаратура да эш итә. Аларны кулланып, безнең фирма сезгә үзегезнең музыкаль сәләтләрегезне тормышка ашырырга ярдәм итәр. Фирманың тавыш яздыру студиясе җырларга музыкаль аранжировка ясар. Продюсер үзәге сезнең иҗатыгызны халыкка җиткерер. Барс Рекордс иҗат кешеләре өчен һәрвакыт йөз белән барыла. Бүгенге көндә фирманың Казанда 5 кибете бар. Анда без җитештергән иң яхшы һәм яңа продукцияне сатып алырга мөмкин. Декабристлар урамында урнашкан Барс Рекордс кибетендә күпләп сату бүлеге эшли. Барлык дистрибьюторларны безнең белән хезмәттәшлеккә чакырабыз. Барс Рекордс ишекләре сезнең өчен һәрвакыт ачык. Алмаз Холдинг Россия ювелир сәнәгатендә иң абруйлы компанияләрнең берсе. Алмаз Холдинг ул ювелир товарларын җитештерү һәм Россиянең 70 шәһәр регионында сату. Алмаз Холдинг халыкара һәм Россия күләм күргәзмәләр дипломанты. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Татар радиосы 100.5 FM. Сәгать сайын иң кайнар яңалыклар, татар, рус һәм чит ил йолдызлары музыкасы, күренекле шәхесләр фикере бары тик Татар радиосында 100.5 FM. Яхшыдан баштармыйлар. Татарстан дәүләт телерадио компаниясе һәм Барс Медиа тәкъдим итә. 4-5-6 гыйнвар көннәре Камал театрында узган Татар җыры 2001 фестивале. Видеодан карагыз, аудио кассета һәм компакт дисклардан тыңлагыз. Генераль спонсор Алмаз Холдинг ювелир компаниясе. Алмаз Холдинг гүзәллек дөньясына безнең белән. Кәеф ничек? Популяр җырлар җыентыгы аудио, видео һәм компакт дискларда. Сәүдә нокталарыннан сорагыз. Яшәргә икән яшәргә. Айдар Галимовның өр-яңа альбомы дөнья күрде. Аудио, видео тасмада һәм компакт дискта. Тыңларга икән тыңларга, карарга икән карарга. Татар радиосы безгә бер яшь. 24 августта 18 сәгатьтә Камал театры каршындагы мәйданда зур бәйрәм халык җыены. Бәйрәм итәбез. Ассаламу алейкум, Казан шәһәрендә яшәүче милләттәшләребез. Ассаламу алейкум, Татарстан җирендәге милләттәшләр. Һәм инде әлбәттә аерым исәнләшәсем килә. Ассаламу алейкум, чит өлкәләрдә, чит җирләрдә яшәүче безнең татар милләттәшләребез дип. Чөнки ни өчен менә аны алай дип исәнләшәсем килә. Кулымда тоткан Татар радиосының беренче видео язмасы сезнең кулыгызда да. Һәм әлбәттә инде шушы уңайдан бу безнең беренче иҗат җимешебез дип атыйсы килә. Чөнки безнең Татар радиосына әлегә бүгенге көндә менә август аенда 2002 елның август аенда бары тик бер генә яшь тулды. Шушы бер яшь дәверендә, бер ел эчендә дип әйтик. Әлбәттә видео тасмада сәхнәдә чыгыш вакытында сез әлбәттә Татар радиосының бүтән күп кырлы эшчәнлегендәген күз алды алмассыз. Безгә сәхнәдә бу бәйрәмне уздыруда күп кенә артистларыбыз булышлык күрсәтте. Аларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Чөнки ни өчен дигәндә без шушы артистлар белән эшлибез. Аларның язмаларын, аларның җырларын, аларның яңа аһәңнәрен сезгә җиткерүдә зур эш башкарабыз дип әйтәсем килә. Шушы уңайдан әлбәттә видео тасмада гына безнең эшчәнлекне бөтенләй күз алдына китерә алмассыз. Шушы уңайдан мин сезне үзебез белән калырга һәм үзебез белән гел янәшәдә булыр өчен Татар радиосын тыңларга чакырам. Ул 100.5 FM дулкынында эшли. Һәм бүгенге көндә аның интернет челтәрендә үзенең сайты булдырылган 3 тапкыр www.tatarradiosu.ru дигән сайтта сез Татар радиосын шулай ук эзләп таба аласыз. Аның программалары белән, анда эшләүче иптәшләр белән дә якыннан таныша аласыз. Һәм әлбәттә инде якын араларда, якын тирәләрдә дип әйтик, андагы эфир дигән кнопканы басканнан соң безнең чит җирләрдә, чит өлкәләрдә яшәүче татар милләттәшләребез дә безнең Татар радиосын турыдан-туры тыңлый алачаклар. Әлбәттә безнең белән янәшә булыгыз, безнең белән калыгыз. Чөнки безнең слоганыбыз, безнең девизыбыз һәр вакытны
яхшыдан баш тартмыйлар дип атала. Шушы уңайдан сез дә янәшә булырсыз безнең омтылаган җиребезгә, безнең омтылышыбызга сезнең дә теләкләрегез һәр вакыт муафиq булыр дигән теләктә каласы килә. Сезгә үзебезнең коллегаларыбыз, үзебезнең хезмәттәшләребез исеменнән Татар радиосы исеменнән исәнлек саулык телисем килә. Сау сәламәт булыгыз, табыннарыгыз һәр чак мул булсын, туганнарыгыз, якыннарыгыз һәр вакытны янәшәдә булсыннар. Һәм шулай ук уңышлар сезгә. Безнең белән калыгыз. Cause only two of you had dinner. I found your credit card receipt. It's not right, but it's okay. I'm gonna make it anyway. Pack your bag up and leave. Don't you dare come running back to me. It's not right, but it's okay. I'm gonna make it anyway. Close the door behind you, leave your key. I'd rather be alone than unhappy. Yeah. Hayırlı kеш Казан, hayırlı kеш Казанлар, hayırlı kеш шушы, махсус шушы бәйрәм өчен башкалабызга җыелган мөхтәрәм җәмәгать. Бүген бәйрәм ниһаять 24 август ничә айлар буена көткән һәм әзерләнгән бәйрәмебез килеп җитте. Инде иртә таңнан яңгыр безне бераз куркытса да, бүген хәзер исә яңгыр юк, Аллага шөкер, бераз гына болытлар бар, ләкин бу безне һичничә куркытмый һәм куркытырга тиеш түгел. Бүген бәйрәм. Бүген безгә Татар радиосына бер яшь һәм шушы сәхнәдә сезнең өчен, сезнең белән бергә без бәйрәм итеп, сезнең каршыгызда җырчылар, алып баручылар һәм башкалар. Безнең алып баручыбыз Зөлфәт Зинуров. Исәннәрмесез, саумысыз, барчагызга да хөрмәтле тамашачылар, барлык радио тыңлаучылар һәм инде килгән кунаклар. Җәмәгать, кем белә, безнең радио ничәдә эшли башлый. Иртәнге алдыда һәм башка радиостанцияләрдән аермалы буларак, аның үзенчәлеге нәрсәдә? О, дөрес, кем әйтте аны, әтәш кышкыра дип әйттеләр. Әтәш кычкыра, дөрестән әтәш кычкыра. Әтәш кышкыра һәм безнең әтәшебезгә бер яшь тулды җәмәгать, безгә дә бер яшь тулды. Менә әтәшебез хәзер яшь, батыр чагып. Шуңа күрә менә әтәшебездән башлыйбыз. Булат Бәйрәмов аны күтәреп. Менә безнең әтәшебез инде ул ничә көннәр буе көтте үзенең чыгышын, бик дулкынлана. Әтәшебез Ул репетиция ясый, 2 көндә тавышын бетерде, шуңа күрә кычкырмасын инде бүген. Буламы әзрәк? кызарып бетте мескенкәем. Кызарды. Юк, ялды. Репетиция ясаган бит инде теген. Инде җәмәгать әтәшебезгә нәрсә ашатканны Хәерле иртә. һәм теләгәндә Хәерле иртә, Шау Казан. Студиябыз әтәче аваз салды. Димәк, сез 100.5 FM дулкынында. Значит, Татар радиосын тыңлайсыз. Хәерле иртә, мөхтәрәм казанлылар. Җәмһүрият халкы республикасы халыклары. Инде әйтеп үткәнемчә, Татар радиосы барчагызга да саулык, сәламәтлек, иминлек тели. Бу көндә сезгә күңел көрлеге китерсен. Табыныгыз мул, һәр башлангычыгыз иманлы булсын. Татар радиосы. Яхшыдан баш тартмыйлар. Ник бер кычкырып караса җаныкаем. Курыккан бу. Бәлкем үзебезгә кычкырып, ул сәгать 5-тән 12-гә кадәр кычкыра алышты бит. Җәмәгать әйтеп тормыйбыз. Әтәшебезгә нәрсә ашатабыз, теләгәндә кайда алып барабыз, ансы сер булып калсын җәмәгать. Ләкин әтәшебез бар һәм аның һәр иртә сыран салган авазын, көчен, дәртен Яшьләргә бирәсе иде, яшьләргә өләшәсе таратасы иде. Яшьләрдә булсын иде шундый дәрт. Менә бит күрәсең Булат, Зөлфәт бүгенге мәйданга Әмир Исламов, я.
Ben senin orunda. Ay, Alışamam. bilmeysin. Ben senin orunda. Mine bargızda yaşlar, bargızda küleşler, bargızda şiberler, motorlar, apalar, abiler diyesi kilmiyor hatta Ayy. kızlar hem yigitler diyesi kile. Ошонда койдасың ББ деп yazılған. Baba degen mine mındaydı, ana sürtülgen ol. Sürtülgen kızlar bitti, itekleri bilen bayıttırıp birgende. Oy. Bu ateşke men. Eteşken bu kimke? Rahmet, rahmet. Ramil efendi bagay. Rahmet. Big zor rahmet, şeşek için zor rahmet. Rahmat Bekzor. Şampanskini bir kere alıp gitmekez yeme. Cemaat dürüstene beren bulgaç doğan kim bulgaçtın ol. Көріп қалсындар не көріп кеткенше. Бар апырып кетейін де, бар. Екінші жылға тағы да сұрақ өсәлі Алла бұйырса. Гигант әтәш була. Сәхнәбез түренә иң беренче җырчыбызны чакырырга кирәк дип уйлыйм. Җәмәгать, тапшыруыбызны дәвам итәбез. 105 FM яшьлегендә тыңлаучылар инде күптән яратып өлгергән һәм яшь җырчыбыз яңа аһәң иясе Гүзәл Уразова! Уразованы каршылагыз. Nega былай ашкынасың йөрәк, нигә былай ярсып кибәсең? Сөйгән ярым ятларга каласың, әллә инде алдан сизәсең? Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Үтә яшьлек, зыя үтә яшьлек, минем йөрәк шулай ярсыды. Сөйгән ярым белән бу аерылу, яшьлек белән саубулашудыр. Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Зәңгәр күккә карап бер уфтандым, утлар булып чыкты сулышым, утлар булып чыкса да сулышым, басылмады йөрәк сагышым. Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Бөек тауга менеп бер җырладым, сахраларга китте тавышым, сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. Сахраларга китсә дә тавышым, басылмады йөрәк сагышым. 100,5 FM булганында. Татар радиосы. Рәхмәт сезгә.
Bayramınız bilen bulasınız. Yer җырчыбыз Гүзәл Уразова. Рәхмәт. Алкышлар. Табыш үзеннән үзе киләчәк. Татар радиосы. Реклама хезмәте. Хәерле кичләр җәмәгать. Хәлләр ничек? Ишетмим. Кәефләр күтәренкеме? Ирек Нугманов, каршы алыгыз. Ирек Нугманов. Безнең булырга тиеш сценарий буенча менә бу нисез шнурсыз гына микрофоннар бирмәделәр. Бирмәделәр. Сез әле яшь дип әйттеләр. Ну Зөлфәт яшь инде, но мин нирәк әзрәк. Картмы ни? Картырак билләр нитә? Бар икән шул бу керсә дә кечкенә генә. Әллә Синеке хәтле түгел инде. Фәрештә канатымы? Канат үсә. Канат үсә. Җәмәгать шаяру
Күлү соңрак булыр. Аның кешеләре дә килде, Аллаһы бирсә, алар да булачак. Әлегә сәхнәбезгә чакырыйк тагын бер яшь җырчыбызны. Кем дип уйларсыз икән? Иң яшь һәм иң популяр җырчыларның берсе. Муртазиннар нәселеннән кем? Шулпан Муртазина, каршы алыгыз. Мин гаепле түгел, хыянәтче диеп уйлама. Нигә сине көттем, уйламый үз иттем, башлагансың икән ташлама. Караңгы төннәрдә, яратамын диеп әйттең син. Төннәрдә саф һава, төнлә йылдыз яна, кабат әйтүеңне көттем мин. Таңнарда уянам, сөйгәнем күренә күземә. Сөю нурларында, кызның уйларында, кайнар хисләр таша түзгенә. Еллама, тилмереп карама, яраларны вакыт дәвалый. Түзәргә барсына, сабыр итә ярсыма, өземә җанны алай ярамый. Караңгы төннәрдә, яратамын диеп әйттең син. Төннәрдә саф һава, төнлә йылдыз яна, кабат әйтүеңне көттем мин. Еллама, тилмереп карама, яраларны вакыт дәвалый. Түзәргә барсына, сабыр итә ярсыма, өземә җанны алай ярамый. Өземә җанны алай ярамый. Йомшак басып атлаган ерак китә җәмәгать. Татар радиосы, егетләр. Реклама хезмәте бүлеге. Алдагы музыкаль номерыбызны әйтер вакыт җиткәндер. Үзем әйтим әле. Менә бу чыгачак, сәхнәгә чыгачак егетне сезнең күпләрегезне бәлки күргән дә юктыр, ләкин шушы көннән башлап Татар радиосы дулкыннарында аның җырлары яңгырый башлаячак. Быелгы елның чираттагы табышы дип әйтер идем әлеге җырчыбызны. Алкышлар белән каршы алыгыз сәхнәбез түрендә Илнар Сафиев. Min aşık bulandım iken, şunu da duymağanımı.
başım eylene başlı Yaratan di teyit almayım Dilim eylene başlı Min aşık bu annemike Şunu da duymağanımı Min bilsinler ömür boyu Yaratıp duymağanımı Min aşık bu annemike Şunu da duymağanımı Min bilsinler ömür boyu Yaratıp duymağanımı Seni görsen tik durganlar şu alan fikirlerim Seni ellen işlettin Seni sihirledin Min aşık bu annemike Şunu da duymağanımın Min bilsinler ömür boyu Yaratıp duymağanımın Min aşık bu annemike Şunu da duymağanımın Min bilsinler ömür boyu Yaratıp duymağanımın Min bilsinler ömür boyu Yaratıp duymağanımın 100,5 FM dolqanında Totar radiosu.
emotions. There is nothing that I wouldn't give. Came from Bahrain, got to Beirut, looking for someone comparing to you. Tearing down windows and doors, and I could not find eyes like yours. Крутые, yes! Татар радиосының реклама бүлігі 45-01-32. Ишеттіңіз ме? Жиын крутой позларын ала бітіргенлер, менға дурацкийін қалдырғанлар. Әрі бұл дейінді, қаламағыз. Құртойлар бар жамағат. Крутойлар бар, алар шығырға әзір тұралар. Кім деп ойлайсыз? Иңтікелер кім? Bizden de krutoy raklar. Текелері. Иң текелері. Сәхнеміз түрінде. Мұнша ташы! Қаршы аламыз. Barış alağız. Туғанлық турында булган жан кисәкләрем менә мин үзем инде район газетасында редактор булып эшлим 30 ел. Газетның тиражы юк, но редакторы бар. Ол мин булам инде. Менә шуңа күрә инде гадәр пенсиягә китәргә вакыт җитте, мин әйтәм, шит кешене калдырып булмый. Шундый кабинет эшләнгән, компьютер, машинасы, секретары, бөтенесе бар бит инде. Аны ничек шит кешегә калдырасың инде? Шуңа күрә мин туганыма калдырга булдым. Һәм Энекәшне Казанның университетында журналистика бүлегендә укытып чыгардым. Энекәш тибендә ул минем почти Энекәш тә түгел инде. Әтинең яшь хатыны малае. Ну барыбер туган инде, шулай бит. Шуңа күрә менә укып чыкты, хуҗа белән сөйләштем, әйтәм үземнең урынга калыр. Менә бүген беренче көн эшкә килә Энекәш журналист булып һәм баш мәкалә язып. Җаң Энекәш әйдә. Ат менә минем Энекәш чыга. Күрдегезме? Ат. Почти родной. Нәрсә син, нәрсә? Каз көтәргә чыктың штали, шалбар балыкларыңны тыкканың. Ха? Юк инде. Юк инде. Нинди эшләп килдең ул? Казан шүплегеннән таптың штали. Ха? Нормальный ул абый, җанкырга эләкте, утырды бит. Утырды. Әдәм страмы. Бу костюм нәрсә бу? Ха? Бу бит әтинең яшь чагында өйләнгәндә кигән костюмы. Ну бит, син бүләк иткән школьный форманы бәләкәйләнде бит. Син Энекәш хәзер журналист җан кисәгем. 4нче влас, начальство янында йөрисең, халык арасында йөрисең. Матур итеп киенеп йөрергә кирәк. Ул нинди күзлек ул? Әбиләр күзлеге киеп чыкканың. Хәзер син французский оправлы күзлек кияргә тиеш. Менә правысы бар, правысы юк. Соң, абый күзлек нинди булса да ярый, бараң пияласы юк бит, менә бит. Әйт, җегетләр. Саның пияласы булмагач ник киеп йөрисең? Интеллигент баласы килә үзең әйттең бит. Интеллигент. Интеллигент бурла, инде синең нәрсә? Редакциягә киеп килергә бирок күлмәгең юкмыни? Зәңгәр күлмәк киеп килгәнең. Зәңгәр юк абый. Хатынаны зәңгәр трусик белән кушып җуган. Менә хәзер трусик агарды, күлмәк зәңгәрләнде. Галстугың кая? Галстук тишелде. Ай, Энекәш, синнән болай булсаң журналист чыкмый. Иртәгә матур итеп киенеп кил штабы. Менә абыең, менә мин 30 ел редактор булып утыраммы? Минем галстуксыз бер кайчан эшкә килгәнем булмады. Мин ул галстукны хәтта җыклаганда да салмыйм. Белдеңме? Апа да бик мактыйын сине җиңәшәй. 30 ел бер костюм кияде, молодец ди. Ну бит, саклап тотсаң тузмый ул, апаң да тузмады бит саклап тоткач. Нәрсә, яздыңмы баш мәкалә? Яздым. Язсаң давай баш мәкаләне укы да, хәзер типография төшерә кирәк. Статья. Так, Коррупция дөньясында. нәрсә дөньясында? Коррупция. Нәрсә ул? Нинди сүз ул тагы? Син укыганда юк ел ул абый. Ну давай. Бүген безнең районда барда яхшы түгел. Шулай да журналистлар бүтән вакыйгаларны үстән генә матурлап, начальство акшарга тырышып яктыртабыз. Безгә татар журналистларына, Мәскәү журналистларына үрнәк алырга кирәк. Мәсәлән, Сергей Дуринко гына нәрсә тора. Даринка деген ахмак. Утырттылар инде күп сөйләгән өчен. Районда урамга чыгар хәл юк. Бандитлар, хулиганнар белән урамнарыбыз туп-тулы. Милиция нәрсә карый? Алар да акча эшләү ягына карыйлар. Милиция органнарында коррупция чәчәгата, чиновниклар нәрсә эшли, нәрсә теләсә шуны эшләр. Врачларның, укытучыларның хәле гайбәттән түгел. Пенсионерлар үз пенсиясына балаларын тәрбияли. Сайлауларда нәрсә сайладык? В туалете машит будем диделәр. Мин буларга каршы үткән калам белән көрәшәчәкмен абый. Нинди башың белән яздың инде син моны? Нормальный баш белән үткән калам белән абый.
Өткен қалам, әгер де мен шушыны ертеге бастырып шығарсам, сені подъезіңді атып өтірәлер бейт. Көп мә журналистін оттылар. Нәрсе қазір, абайыңа пенсияға кетерге 2 ел қалды, іштен қосынлар дейсің міне? Мені іштен қодырып қазір емі Қозан базарына барып, тампықы сатып отырайым міне енді мен қазір. Шының үшін ұштап еме сен оқытты. Жоқ енді. Жоқ енді. Нені коррупция ол? Не сен нәрсе дедім? Фирмаға бар, фирма турында яз дедім. Нешен фирмаға бармадың? Бардым фирмаға. Барғаш не жазмадың? Яздым бір статья. Барғаш шunu қарасыз, туфта коррупция қып тұрасы. Нодан, олла, міне көрініп тұра сенің, менің қан түгіл екені. Анаң екінші сенің. Статья. Міне фирма бұл. Так. Қадірлі оқыша, мен бүгін өзімнің репортажны фирмадан алып барам. Өзіңіз білесіз, я жүтіге фирмада ішлер көбейе. Анда ішлеушілердің қышқы шырдан құтылғандарға сүйіну зор. Сіз аларының езлеріне гіне қарағыз балқып тұралар. Әне басқыштан бір яш жол күтішіп келе. Бұларны сүйу шыраша шылақ деңіз бұйларын алып бар уақыты жеткендір көресің. Компьютер артында отырышы қызларының итәклері шыл қадар қысқа. Шыларын көрген жүректерім сілкінді. Нәрсең сілкінді? Жүрек, мысал лирика абы язгын әлі. Ненде фирмада көрдің сен компьютер артында отырышы қысқа итәклі қызларыны? Қоя ол фирма? Bu firma деп yazған Қазан Бітпром сервис маркет. Мен сен ауылға бар дейдім сиыр фирмасына, бұт сервизға түгел. Соңында да фирма деп yazған. Мен кішілерден сұрадым. Где здесь тёлки дегенім? Здесь их много дейділер. Ей надан соң, мен аны сразу аңладым. Мәйді, басқыштан тёлкі түшіп келеді. Йөрі екен қысқа етектер қарап. Фирмаға барыға керек, сүт тұрында язырға керек, жан кесегім. Нәшәл стуаға сүт керек, халыққа сүт керек. 3 литр савалар екен. Ғұмыр бойы 13 литр савалар деп яздық біз аны жан кесегім. Нәрсе сен мұнда кіші қылдыры бересің? Соң шында барып әне кәшімі, әйбәтләп колхоз председателін түшіріп, зав фирманы түшіріп, бір даяркын түшіріп қайтқан бұсаң? Абы ішмен бетені ме, неде түшіру сөйлешесің? Фотоға! Фотоға? Арақы түгел. Аппарат жоқ менің. Нолырға яна бені фотограф Настинкіні. Фотограф білем мұнша? Ярар, фотоаппаратын алырға я, Настинкісі болмаса. Соң бейт нәрсе дейдім мен сен айым. Әгер да шында барып үймі, фотоға түшіріп қайтсан колхоз председателін. Шының рәсімін бірінші бетті берген болса ғайым. Өзіңа бір 3 килоет беріп жіберген болыр үй. Хотының ит ашар үй. Бәлкі мен ада кило ярым ілеккен болыр үй. Ай, әнекәс. Бұлай болсаң журналист бұл алмайсың сен жан кесегім. Сен қойда қондың бүгін? Малосемейкада яшын бейт. Ну, нешек Малосемейкада? Нешек бұл сен, туалет опши, ванна опши, кухня опши, қатынар түгілейні. Мына жыл опши кухняда ғымырың өза шақ бұлай yazsan. Опши туалетта. Нәрсе yazayım Нәрсе, мен сеңе нәрсе едім. Ферма тұрында яз дедім. Ана қазір бүтін ауыллардан, қызлардан пашка шиғырлар келе. Шул шиғырларының бірсін сойлап ал дедім. Не фирма yok, не шиғыр yok. Tabi güzelliğe kilgen Müslümden. No? Basmı jibergensin. Nörsesin basar jeri жоқ бейтаны. Normal şiğirler bin basarga. Üsteyinlik şiğirler көтәріп келге. No men tınışlandırdım. Abinin meytan paka. Urunu yok meytan bastırga. Kiles ikinci kilgende meytan обязательно basabız dedim. Ay enekkaş. Бұлай ittіріп işlesen senden jurnalist çıkmıyor. Belki abi mene bu fotanı bastırıq. Nende foto tağı? Hatırlıyorsun mu? Tige ötken atnada minister kilganiye. Soң? Firmada dunguzlar arasında düşürüp aldık biz hani fotoğraf bile. Şunu bereyik. Soң xoman bermediniz mini yani? Soң mine bugün kildi жоқ ministrem, ertege berege керек. No men ostuna nerse yazarga bilmeyim. Soң nersege оқыттым мен seni universitette, 5 жыл бойы оқытушыларыңа көп барақы шырттым. No zato kızıl diplom. Шол бұрындары қызарыңа көре қызартып берділер бейтінді аны. Soң mene minister bitir. Mene uylaganim bilay deyip. Minister dunguzlar arasında. Міне сен, әнекәш бір нәрсің ғайымы, сен әлі ішлігіне башласаң. Газет халық үшінші ғайымы, халық бірінші планда болырға тиіш. Міне мен қодеген айтырайым, дуңғызлар министр янында, міне халық бірінші планда қазір. No dunguzlar minister yanında aysan dunguzlar birinci planda. Соң халық шол дуңғыз бетенді жан кесегі. Тағы нәрсе керек сеңа. Ondan sonra dunguzlar minister yanında degaş, kırıyında yırgan kişilerge etken kibik. Abılay qodegen aytsak abi. Нешек? Sultan 3. minister. Міне бейт, әйбәт бейт, молодец. Міне шулай деп бер, Сулдан 3. министр, бүттінісінің кездері бір түслі. Нормальный ісім. Şulay deyip bir evaz alasın. Давай, ну бір фото білен жан кесегім. Аннан соң шиғырны бұл айтасың. Любой татар шағырының шиғырын алдаймы, астына Müslümden güzelliğine kadip yaz. Kadir bir kişi şiğir okumıyor, akşağına okuyorlar.
bir şiir bilen, bir foto bilen gazet çıkarıp bulmay. Хотя bir makale kirek, anın bit, birinci bitin tutturam iken, 3 bitine reklama veren bit men anı. Bir statya var mı dejurny? Tavan korrupsiya mı? Yok. Rayonumuz yaxşı dep atala. Tege birinci statyadan tugulun albattım da yaxşı kaldı. No yaxşı kolga sebep kılgan. No? Bizning rayonda barda yaxşı. Rayonda barda yaxşı bulgaç yaxşı bula barda. Tak. Mana masalan bizning rayonni alayık. Onda barda yaxşı bizning rayonda. Rayonda barda yaxşı bulgaç demek barsa da yaxşı bula indi barda. At malades. Bizning rayonda yaxşılıkны çutuyuq, barda yaxşı. Çünki yaxşı rayonda yaxşı rayon kişiler yaşay. Rayonda yaxşı degende bizning rayonda da yaxşı barda. Etik avul hujalığı yaxşı, pensionerlar yaxşı, chinovniklar barda. Yaxşı bulgaç bizning barımızga da yaxşı bula bitindi barda. Mana şulay dep yaxşı rayonda yaxşı rayon kişiler yaxşıgına yaşap yatalar barda yaxşı. Vat malades. Mana rahmat. Vat, mana tuğan ikanin köründü. Vat, mana şuşlay yazsan ene mi? Mana şuşlay yazsan indi sen kvartirler da bulaşaksın, değil mi? Maşinalı da bulasın, akşalı da bulasın. Şitillerge komandirovkın da bulaşak. Siyerken da bulaşak can kisegen, buldu mu? Mana abayın 30 yıl şuşlay yazdı indi. Tak, buldu bu neke şulay bulgaç. Tege birinci yazganını jırtıp at, jandır, kişi kurmasın, cama? Tak, значит, birinci bit kaybetlep, mana şu şarayınımızda başta yakşını veremiz, değil mi? Urtağa fatanı veremiz. Patvalga şiir veremiz de, birinci bit hazır, 3 bitke reklama. Abi patvalın aşkışını jogalttım, nişek? Sığcan kisegem, nindi aşkış, gazitinin askıyağı patval dip atala. Şulay mı? Şunu da okutmadılar mı ne? Oraya gittim. Davay. Kamil Askhadullah. Yaş yarışımız karşı alığız, Liliyer Salkın Yürek. Kaynar sözler etme mima, sende bit salkını yürek, salkını yürek ıskıyığına, yana almay öldürler, yana almay öldürler. Salkını yürek, bara döksün derdine, kabatlama yanamı deyip, şalayık sözlerinde. Şalayık sözlerinde. Senin için ut yakan deyip yapağına aldıysın. Salkın yürekle umut almayı sen abına almışsın. Sen abına almışsın. Salkın yürek, bara diksin degine. Kabatlama ut yığıtan deyip şalayık sözlerinde. Kabatlama ut yığıtan deyip şalayık sözlerinde. Yürek yanım basam deyip sakın sularga girmem. Irıgı ağır bulur, bozga eylene gülmem. Bozga eylene gülmem. Salkın yürek, bara döksün degine. Kabatlama suları sevdi, şalayık sözlerinde. Salkını yürek, bara döksün degine. Kabatlama yanama deyip, şalayık sözlerinde. Kabatlama suları sevdip, şalayık sözlerinde. Şalayık sözlerinde.
Тотар радиосы 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Сәлам кызлар, сәлам. Сәлам кызлар, сәлам җегетләр. Кызлар каясыз? Салам. О, күпме кызлар? Ишетелми кызлар? Егетләр бармысың? Бар. Кызлар тагырда кая кызлар? Әйтәм бит. Куллар күп, димәк кызлар шулай күп. Рәхмәт кызларга. Инде нәкъ шушы мизгелдә без иң шаян, иң текә, иң назлы һәм иң тыйнак радиостанция безнең баш мөхәррирен шушы сәхнәгә чакырасыбыз килә. Алкышлар белән каршы алыгыз, Мусафир әфәнде. Көчле алкышлар. Хәерле кич, мөхтәрәм безнең радио тыңлаучыларыбыз, хәерле кич. Безнең шушы мәйданга килеп, бүгенге бәйрәмебез белән уртаклашуыгыз өчен барыгызның да йөзләрегезне күрүебезгә барыбыз да шат. Сезнең ихласлылыгыз һәм безнең сезгә багышланган программаларыбыз һәрчак сезнең күңелләрегезгә якын килер һәм сез бездән китмәссез һәм без сезнең өчен эшләрбез дип өметләнеп каласы килә. Программабызның башында ук сезгә бүгенге кичебездә ниндидер сюрпризлар тәкъдим иттеләр алып баручыларыбыз. Шушы уңайдан сюрпризыбызның зурысын сезнең алдыгызга чыгарасы килә. Ни өчен дигәндә, телевидение алып баручыларының һәр хәлдә сез ишетеп кенә түгел, аларны күреп тә беләсез. Тотар радиосы алып баручылар, Тотар радиосының диджейлары әгәрдә 42-нче размер аяк киемнәре белән трамвайда сезнең аягыгызга басып китә икән, бәлки аларны сез танымассыз да. Шуның өчен хәзер мин сезнең алдыгызга аларның барысын да чыгарып бастырырмын. Аларны күрү бәхтенә ирешербез. Әгәр дә кемнәрдер күрергә телиләр икән, зинһар өчен әйдәгез каршы алабыз. Иң беренче итеп Тормыш тамаша текә тегәнәкләр программасы авторы Әмир Исламов. Бұрын заманда жер йөзендә бер генә кеше дә тумаган. Хәерле кич кабаттан. Мөхтәрәм дуслар, мөхтәрәм тыңлаучыларыбыз, инде дөрестән дә нәкъ шушы игъланнан соң мин чыгып сезгә үземнең ишемдә булган барлык хисләрне һәм барлык рәхмәт сүзләрен ишеттерәсем килә. Зур рәхмәт белән шулай тулы мәйдан булып килүегез өчен әле арттагыларга ишетелми ди безнең. Тавышыбыз да шуңа да карамастан аларында бар һәм сез барыгыз да бар шушы сәхнәбездә бара торган барлык тамашаны тамаша кыласыз. Зур рәхмәт сезгә. Барлык иң ихлас теләкләр һәр вакыттагыча исәнлек, саглык һәм өмет булсын безнең күңелләрдә. Зур рәхмәт. Рәхмәт, Әмир Исламов. Айның беренче җомга кичендә язмыш тапшыруы. Язмыш Ризалә Исмагыйлова. Һәр айның беренче җомга кичендә язмыш тапшыруы. Авылдашың, дустың, танышыңмы, исәнмесез диеп каршыла. Шушы сүздән кәеф күтәрелә, шушы сүздән ният яхшыра. Бер кайчан да кыйбатсын маны, тәкәберлек бәхет менә юл. Бер карчыкка саумы әби дисәң, күпме изге теләк тели юл. Үлеп арысаң да, ашыксаң да, башыңны кагытып барышлый. Гомер тик бер уч саклама берүк, бит кем белән кемнәр ярышмый. Исәнмесез диеп сәламләсин. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Инде 6 сәгать буе эфирдан сезнең белән аралашып аргач түгел инде, рәхәтләнеп аралашкачтан мин дә килдем әлеге бәйрәмгә. Барыгызны да чын күңелдән, бу безнең бәйрәм, сезнең бәйрәмдә. Әгәр сез булмасагыз, без булмас идек, тыңлаучыбызы булмаса, радио яши алмас иде. Барыгызны да ихлас күңелдән котлыйм. Бәхет, шатлык, куанычлар һәр вакыт сезгә юлдаш булсын. Бәйрәм белән сезне. Ризалә Исмагыйлова. Инде сезне түнен юклатмаучы егетебез дә бар, анысы Зөлфәт Зиннуров. 2-1 программасы, төнге программа авторы. Юк, мин алай уйламыйм. Син фикереңне җиренә җиткереп, курыкмыйча туры бәреп әйтәсең. Теләсә кемне урынына утырта аласың. Бәхәсләшергә яратасың икән. Димәк, һәр якшәмбе төнлә Зөлфәт Зиннуровның 1-2 тапшыруы синең өчен. Бәхәстә дөрестлек туа. Тыңла, шалтырат, бәхәсләш. Менә шулай дуслар, шушы отбивкалар, джингллар белән бергә шулай килеп чыктык сәхнәгә кабаттан. Күпләрегез белән танышырга өлгердек. Менә 1 ел вакыт үтеп тә киткән, җәмәгать. Барчагызга да
Инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә менә шунда килгәннәргә. Килгәнсез зурлап, димәк безне тыңлыйлар дигән сүз, димәк безне яраталар дигән сүз, без инде аны шулай дип кабул итәбез. Барчагызга саулык, сәламәтлек, тагын да алга таба да күп еллар бергә шулай яшәргә язсын. Тагын нәрсә әйтим, менә хәзер каушадым да ничектер әйтеп тә булмый радиода микрофон алдында инде җайлырак, хәзер монда сезнең алда булгач, шундый шатлыклы йөзләрне күргәч, авыргарак туры килә. Кыскасы, барчагызга да күңеллем шундай бәйрәмчә кәеф тыңлап калам. Безнең белән булыгыз, безнең белән калыгыз. Яхшыдан баш тартмыйлар. Зөлфәт Зиннуров. Инде уйынышыны бергә дигән программа авторын сезнең каршыгызга чакырам. Ул да булса Ләйсән. Уйыны, шыны бергә? Исәнмесез, хөрмәтле радио тыңлаучылар, исәнмесез, кадерле Татар радиосының алыштыргысыз тыңлаучылары. Барчагызны да шушы олы мәйданда күрүебез безгә зур шатлык. Безнең белән икәнсез без яшәрбез, безнең белән булсагыз сезгә дә әлбәттә күңелле булыр. Барыгызга да исәнлек, иминлек, сәламәтлек, бар теләкләрегезнең дә чынга ашуын һәм әлбәттә бәхетле, саф мәхәббәт белән яшәүегезне телим. Безнең белән бергә калыгыз, яхшыдан баш тартмыйлар. Ләйсән. Инде 3 нукта һәм Шакыр әле кунакка программаларының авторы Булат Бәйрәмов. 1-2-3 юк. 1-2-3. Яңа сезонда җәйге ялдан соң Бәлеш, пишмак. 3 нокта тапшыруы. Бер егет, бер кыз һәм Мин Булат Бәйрәмов. Егетләр һәм кызлар, сезнең өчен һәр җомга, төнге 10-да 3 нокта. Тапшыруның спонсоры Салаватстан кафесі. Бутлер Курама 2-нче ел. Аш ишегеңне, кунак килде. Җәмәгать, хәерле кичләр, тагын бер кат хәерле кичләр барчагызга да. Инде ниһаять Шакырали кунакта берегезендә күрә алмыйдыр радиодан. Инде насыйп булды сезне күрергә безнең бер яшьтә. Менә мин инде ул сезне барчагызында чакырып, инде ел буе интектереп, нәрсә белән интектергәнне дә беләсездер әле. Бәлеш турында мин хәзер аерым әйтеп узармын нәрсә турында. Безнең радио тыңлаучыларыбызны каклаган каз белән аптыратучы, каклаган каз сорап йөдәтүче җегетебез шушы уңайдан бер ел буе тамашачыларыбыздан, радио тыңлаучыларыбыздан ул каклаган каз сораса да радио тыңлаучылар моңа колак салмадылар. Берничек тә уены көле шояру дип уйладылар. Ул чынлап торып сорады бер ел буе каклаган казны, аңа бирүче аның бер бутында китереп бирүче булмады. Шушы уңайдан редакция акчасын бүлеп биреп 500 тәңкә үзем редакция акчасыннан Булат Бәйрәмовка каклаган каз. Ура! Җәмәгать, ура! Ниһаять, хыялы тормышка ашты. Кайда китерегез әле шуны? Муляш дип уйлый күрмәгез, чыпчын, әгәр дә телисез икән, тешләп үк карыйм. Каклаган, чын каклаган каз Булат Бәйрәмовка. Рәхмәт, бик зур дуслар, инде каклаган каз булды. Бер ел дәвамында сырый Бу торгач. казмасаң үрдәкме? Алдагы елга әйтеп бетерим әле, алдагы елга Каз. Бер бутын сындырып бирәмен сиңа. Алдагы елга сарык сырыйсы булыр инде, сарык түшкәсе. Юк, без Килешәсезме минем белән? Без синең белән алай сөйләшмәдек. Иң беренче башта син әле сораган казыңны кире кайтарырга тырыш. Аннан соң гына сарыкка күчәрбез. Ансы турында соңыннан сөйләшәбез. Бу отработа дигән сүз булды. Отработай. Бер ел дәвамында булыр ансы. Без зарплата. Шатмын сезне күрергә тагын бер кат тәбриклим барчагызны да. Бу безнең уртак бәйрәмебез белән Татар радиосына 1 яшь. Калыгыз һәр вакыт безнең белән 105 ФМ яшьлыкларында. Һәм бу безнең уртак казыбыз. Булат Бәйрәмов. Әлбәттә, һәр радио телевидениеның йөзен, аның йөзек кошын тәшкил итә торган яңалыклар программасы бар. Бу яңалыклар программасында эшләүче Гөлнар Шакирова. Исәнмесез дуслар, эфирда яңалыклар. Шуңа күрә программа яңалыкларына алып барганга күрә миңа илдә көндә булган вакыйгаларны яктыртып барырга кирәк. Хәбәрләр төрлесе була. Кайгылысы да, шатлыклысы да. Ләкин кыскасы монда хәбәрләр турында әйтеп тормыйм. Сезне барыгызны да безнең уртак бәйрәм белән котлыйм. Узын гомерле булыгыз, гаилә бәхете
бәхетле гаилә булыгыз. Укуыңызда һәм эшегездә уңышлар телим. Бәйрәм белән сезне. Гөлнар Шакирова. Яңалыклар укыганда булай ук дулкынланмый торган иде. Радиобызда тагын бер сөйкемле зат бар. Аны сезгә шулай ук сезнең каршыгызга чакырып чыгарасым килә. Ни өчен дигәндә, әгәр дә сез 450142 һәм 450112 телефоны белән шалтырата алып, безгә эләгеп, безнең радиобызга эләккән чагында телефон трубкасын алып, алло, Татар радиосы исәнмесез дип эндәшүче безнең секретарь кызыбыз Резида Гатина. Иң беренче итеп радиога шушы туташ аркылы эләгәсез. Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле Татар радиосын яратып тыңлаучылар. Эфирда сезнең белән аралашмасам да, шалтыратуларыгызны бик рәхәтләнеп кабул итәм. Ой фикерләрегезне, киңәшләрегезне җиткереп тә безгә шалтыратыгыз, хатлар языгыз. Һәм бәйрәм уңаеннан сезгә теләгем шул, исәнлек, саулык сезгә һәм безнең арадагы элемтәләр бер кайчан да өзелмәсен иде. Рәхмәт. Резида Гатина. Менә шушы берничә бөртек без барлыгы. Берничә бөртек Татар радиосы коллективы. Сезнең алкышлар, алар сезнең өчен эшли. Телевидение яңалыкларны сезгә кичен җиткерер. Газеталар иртәгә, ә журналлар исә бер айдан соң. Татар радиосында яңалыклар һәр сәгать сайын. Татар радиосы 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Чыннан да безнең слоганыбыз, безнең девизыбыз яхшыдан баш тартмыйлар. Без моның өчен шушы слоганга, шушы девизга тугры булып каласыбыз килә. Ни өчен дигәндә, без шушы яхшылыкка омтылабыз һәм шушы яхшылыкка омтылганда, әлбәттә, мин шушы коллективка таянам, ә коллектив миңа таяна. Без бердәм булып, сезнең өчен яхшыдан баш тартмыйлар дип эшләргә тырышырбыз. Дуслар, безнең бүгенге программабызда яратып көтеп алган тагын бер туташыбыз юк. Ул Румия. Һәрхәлдә без үзебезнең радио 24 сәгать буе эшләп тору дәверендә ул үзе теләп радио программасында калды. Шуңа күрә без аны сезгә күрсәтү мөмкинлеген берничек тә булдыра алмыйбыз. Тагын бер кат коллективны тәкъдим итеп, рәхмәт. Тагын бер кат коллективны тәкъдим итеп, алар арасында Румия да бар, аның өчен дә бер кичкенә алкышларыгыз. Рәхмәт. Татар радиосы 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Шулай ук хәзер бүгенге кичне, бүгенге тәбрикләүләрне дәвам итәр өчен безнең Татарстан яшьләреннән Флора Низамова килде. Аны да сәхнәгә чакырыйк. Сумкалар белән чыгам ди. Значит, нәрсәдер алып килгән. Менә дулкынланып киттем, Камил. Шуның хәтле күп кеше җыелган. Димәк, бу инде Татар радиосын тыңлыйлар, яраталар дигән сүз. Мин сезне бәйрәмегез белән котлыйм һәм бер менә сумка дигәннән ансын соңыннан әйтермен, аның эчендә нәрсә бар икән. 1 яшьлек сабыйга 82 яшьлек бабайдан, абыйдан дип әйтсәк тә була, Татарстан яшьләреннән кичкенә генә котлау сезгә. Бүген генә яздым менә табадан гына төшкән шигырь. Юк иде бездә радио, көйсезне көйли торган. Бераз урысчарак итеп татарча сөйли торган. Юк иде бездә радио, гел алга бара торган. Татарны гыйбатлыгыннан тартып чыгара торган. Юк иде бездә радио, сагыш юрамый торган. Бир диеп дәүләттән гел акча сорамый торган. Бар хәзер андый радио, киңәйсен радиосы, булсын, сөйләп торсын, чын Татар радиосы. Ай, рәхмәт. Камил, бусы сезгә. Рәхмәт. Ана кызларыгыз, егетләрегез бик матур футболкалар кигәннәр. Безнеке сезнекеннән дә матуррак дип уйлыйм, чөнки безнең Татарстан яшьләре футболкасы кояш төсле, сап-сары. Менә берсен күрсәтәм һәм бөтенегезгә дә киеп йөрергә, безне искә алырга шушы футболканы бүләк итәм. Камил, бусы үзеңә. Рәхмәт. Һәм егетләргә, кызларга бергә булыйк. Безнең бүгенге программабызны һәм радиобызның 1 яшьлек юбилее белән котларга килүче тагын бер чираттагы мөхтәрәм кешебез бар. Рус радиоларыннан иң мөхтәрәмләрдән саналган Европа Плюс. Добрый вечер. Я извиняюсь, но буду говорить сегодня по-русски. К открытию Татар радиуса я считаю, что коллектив радиостанции имеет некоторое отношение, потому что в холодный февральский день, застревая в снегу, передатчик радиостанции Татар радиуса был доставлен нашими силами в Верхний Услон. Благодаря этому радиус вещания Татар радиус увеличился до 100 километров от Казани.
Сегодня я поздравляю весь коллектив Татар Радиуса. 1 год — это только начало большого пути. Желаю творческих успехов, чистого эфира. И на память от радиостанции Европа Плюс, значит, хочу подарить маленькую картину. Камиль, Мусафир. На память от радиостанции Европа Плюс хочу подарить маленькую картину. И обещаю, что до тех пор, пока мы живем, пока мы работаем, Европа Плюс будет оказывать повсеместную поддержку Татар Радиуса. Спасибо. Рахмет, Марат. Рахмет, Бекзур. Әлбәттә, Мараттан соң, Марат Ибрәминовтан соң сәхнәгә чыгарга тиешле бер кеше бар. Аны үзем үк тәкъдим итеп чыгыйм сезгә. Резидә Тухватуллина. 100,5 FM булганында. Татар радиосы. Бәйрәм белән сезне, Татар радиосы. Хөрмәтле тамашачылар, бәйрәм белән. Сөйләшеп сүзләрдә бетмәгән, җырлыйсы җырлар да бар әле. Китмәсин, үпкәләп китмәсин, янымда гомергә кал әле. Китмәсин йөрәкне яралап, барыбер әйләнеп килерсең, гомергә өзелеп сөярмен. Китмәсин бәгырем, китмәсин, сизәмсең кошлардай ашкынып, сагынып яныма киләм мин. Күрешеп күзләрдә туймаган, китмәсин бәгырем, китмәсин, китмәсин йөрәкне яралап, барыбер әйләнеп килерсең, гомергә өзелеп сөярмен. Китмәсин бәгырем, китмәсин, китмәсин йөрәкне яралап, барыбер әйләнеп килерсең, гомергә өзелеп сөярмен. Китмәсин бәгырем, китмәсин. Китмәсин йөрәкне яралап, барыбер әйләнеп килерсең, гомергә өзелеп сөярмен. Китмәсин бәгырем, китмәсин, китмәсин йөрәкне яралап, барыбер әйләнеп килерсең, гомергә өзелеп сөярмен. Китмәсин бәгырем, китмәсин, китмәсин
gitmesin bağırım gitmesin. Җәмәгать, ничек? Кәефләр, хәлләр? Аллага шөкер, болытларны куып тараттык, шулай бит. Рәхәт, кояш чыга Аллаһы бирсә төнгә таба. Инде нәкъ шушы мизгелдә кабаттан җитди тонга күчеп, безне котларга һәм тәбрикләргә килгән тагын бер шәхесебезне чакырасым килә шушы сәхнәгә. Инде радиобыз, Аллага шөкер, 1 ел дәвамында эшли һәм ачылган көннәреннән һәм эшли башлаган көннәреннән бирле ул тыгыз элемтәдә тора, масса күләм башка масса күләм мәгълүмат чаралары белән. Әлбәттә, иң беренче чиратта бу безнең сөекле газеталарыбыз һәм инде нәкъ шушыннан ук чыгып бүгенге көннең, бүгенге бәйрәмнең спонсорларында атап китәсем килә. Бүгенге бәйрәмебезнең бүгенге беренче туган көне безнең спонсорлары Алмаз Холдинг ювелир компаниясе, төрле төстәге һәм төрле дәрәҗәдәге һәм бик матур ювелир эшләнмәләр. Тагын бер генераль спонсорыбыз дип әйтгәне Барс Рекордс кибетләр шелтәре. Мәгълүмати, генераль мәгълүмати ярдәмчебез Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе һәм ике тагын мәгълүмати спонсорыбыз бар, аларның берсе чыгыш ясады, Татарстан яшьләре чыгыш ясады һәм нәкъ шушы мизгелдә һәм нәкъ шушы урыныбызда бүгенге бәйрәмебезнең сәхнәбез турында чакырабыз тагын бер мәгълүмати ярдәмчебезне, Шәһри Казан газетасы һәм шушы газетадан аның баш мөхәррире, каршы алыгыз Илдус Илдарханов. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Хәерле иртә дисәк тә була, чөнки бер яшьлек газетага хәерле кич дип теләп булмый. Сезнең ал иртәгез генә. Мин сезгә менә шунда бөтен җыелган халык исеменнән мин аңлыйм, булда Шәһри Казанны укымаган кеше юктыр. 12 яшы тутырган газеттан 1 яшын тутырган радиога зур сәлам. Беренчедән. Икенчедән. Радио тыңламаган кеше дөньяда бер генә була, ул саңгырау кеше генә. Саңгыраулар юк монда, барысы да тыңлыйлар. Рәхмәт барыгызга да. Өченчедән. Бер генә теләк. Вакытыгыз узак калмыйм. Biz sizni bek yaratабыз. Biz sizni bek yaratып тыңлыйбыз. Һәм шушы мәйданда гына түгел, шушы калада гына түгел, шушы республикада гына түгел, тирә-як өлкәләрдә гына түгел, Татар радиосын бөтен дөньяда тыңларга язсын иде. Тавышы көчле булсын иде, менә шунда кычкырып сөйләшкән кебек. Уңышлар сезгә котлыйбыз. Зур рәхмәт Илдус абый Илдарханов, Шәһри Казан газетасы. Сезнең каршыгызда безнең мөхтәрәм җырчыбыз, якын дустыбыз, бөек шәхес, җырчы, Татарстанның халык артисты, телевизион алып баручы Айдар Фәйзрахманов. Бәйрәм белән, мөхтәрәм милләттәшләр, монда инде минем аңлавымча, менә Татар радиосын яратып тыңлый торган, аның җырларын яратып тыңлый торган тамашачы җыелгандыр. Шуның өчен әйдәгез бер гөр китереп кул чабып, атларны котлап алыйк әле. Киттек! Эх, малка! Kazan kalasına 3 günlük yol. Ey canlaş mağayma, atlar yaxşı barıp jiter biz. Ey canlaş mağayma, atlar yaxşı barıp jiter biz. Эх, малка! Kazan kalasında
Mangayma Üşüsünde yüzüp üterbiz Hey Jonaş Mangayma Azan qalasında 300 min yurt Hey Jonaş Mangayma Şunun birsin cennet ederbiz Hey Jonaş Şunun birsin cennet ederbiz Hey Bayram bilen dostlar. Kadirli dostlar, hazır men sizin karşınızga tağın bir jırşыбызны шақырып алам. Ол Татарстанның халық артисткасы Римма Ибрахимова. Рәхим итегез. Bu radyoga oңышлар тілеп, өз yüzün юғалтмасын. Bir көп радиолар арасында юғалып қалмасын, гел яңғырап бізді шатландырып тұрсын. Оңышлар байрам білән сізді. Yaşa
yanın işetsin var dünya sinden gülgüne Safşi safisin bir halkın ışık Gül jırlap yaşa ömür bir güne Şaputa kungül yaşa öjinel Kul izep deşe bizge her taraf Jırlaşıp yaşayık jır bilen bizler Ömürler uzun yıllar kıskara Jır bilen yaşav yaşında yaşav Bəxtə gildir duru yurğuna Eytsinlər süyüb onun bitdiyib Var canı dulu jarmonğuna Eytsinlər süyüb onun bitdiyib Var canı dulu jarmonğuna Var canı dulu jarmonğuna Мәңгі яш, мәңгі сүйкімлі Римма апа Ибрахимова. Бик зор рахмет. Рәхмәт, уңышлар сезгә, егетләр. Filler her vakit tırmıştağıdan geçerek, kondalalar zurra gidip süretlenir. Tatar Radyosu, reklama hizmeti bölüge. Sahne bizde aforizmlarını okuşum Nail Şeyhüddinov. Hayırlı iş. Benim bu Tatar Radyosu'nda bir yüzlep aforizm var, 100'den artık. Menge tuturayım mı? Tuturam. Hem günşesin, bulay deyip aytırga hesap var hali. Ügüzün aldından, atның артından, neşelniknin bütün yağından kurt. Şey mi? Mengençesi şu bula. Men de birincisi bulay deyip duram. Reseyde fil ürşütmiler. Reseyde filni çevinden yasıyorlar. Tatar Radyosu. Tağı bir altın söz var. Uzun uzak söyleme. Ömür bulay da kıska. Bayram bilen dostlar, bayram bilen. Bayramınız kuşlu olsun, kutlu olsun. Yaşavın gazapıqa eylendi Nikine yanımdan jiberdim Upkalep gittin de sinina Yok hazır bir nindi haberim Telefon yanımdan gitmişe Saatler boyuna oturam Bu yakınlıkka can kılsın Yayındı telefon şaltıra Telefon deşmi Bu senin yoklığın Kimsin ayıplı Koysubuz haklı Koysubuz haklı Telefon deşmi
Beşinci tapı kırılar par kumidi Özümünü terezen tübünü de Uramda karanlıktın indi Utunu sündürdün gülmende Bağırın taş bulsa seni yıkıla Mintini uzdıram yıkılsız İtege gülmende kınızın Telefon şaltırar to'xtovsiz telefon dashmin u sening yoqilib kimsan g'ayibli qaysi biz haqli qaysi biz haqli telefon dashmin u sening yoqilib kimsan g'ayibli qaysi biz haqli telefon dashmin u sening yoqilib kimsan g'ayibli qaysi biz haqli qaysi biz haqli telefon dashmin u sening yoqilib kimsan g'ayibli qaysi biz haqli Рәхмәт, Таишев. Татар радиосы, туган көнең белән. Con el brazo, brazo, con el otro brazo. Baila, baila el ritmo, vuelta. Sígame, mueve este ritmo, banda, mueve este ritmo, banda, mueve este ritmo, banda, mueve este ritmo, banda. Así, así, así me gusta a mí. ¿A usted le gusta el ritmo, vuelta? Sí, a mí también. Bailar el ritmo vuelta, a ti te gusta bailar el ritmo vuelta, a todos nos gusta bailar el ritmo vuelta. Baila, baila el ritmo vuelta. El italiano baila vuelta, avec la main, avec l'autre main, avec le bras. Avec l'autre bras, avec la jump, avec l'autre jump. El americano baila vuelta, with the hand,
bailar el ritmo vuelta. A todos nos gusta bailar el ritmo vuelta. Baila, baila el ritmo vuelta. A mí me gusta bailar el ritmo vuelta. A ti te gusta bailar el ritmo vuelta. A todos nos gusta bailar el ritmo vuelta. Baila, baila el ritmo vuelta. Aygır kılanışı alaşağa kilişmi. Tatar radyosu reklama hizmeti bölügen. Hürmetli dostlar, özümüzün yaratkan yaş buluğa qaramasdan şunday popüler radyobizni bayram bilan chin ko'ngildan tabrik etib, har birimizning ko'ngillaribizda jir yashasın deb o'zimning yaratgan jirimni Nariman Kamal sizlarga Zafar Xayriddinov ijod etgan jirni taqdim etasim kela. Birgalab jirlaymiz. Jir kirsin ko'ngilga. Tibirengen hislerden, iň matur tüslerden, bulganda jir yaqın ko'ngilga. Jir bitul yaşata, jir bitul yaşarta, qortaytmay kishini g'umrga. Jir kirsin ko'ngilga, ham qolsin g'umrga. Jirlik biz maturni jirlarni. Nindi jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek kişisi yıllarına. Jir kirsin ko'ngilga, hem olsun g'umrga. Jirlik biz maturni jirlarına. Nindi jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek kişisi yıllarına. Jırlardan jırlarga, yozsun gül jırlarga, o'tmasin g'umrlar zoyaga. Şeşek ko'goshilib, sirpib nur yoqtiliq, to'lsin jir matur jir dunyoga. Jir kirsin ko'ngilga, ham qolsin g'umrga. Jirlik biz maturni jirlarni. Jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek kişisi yıllarına. Sana doğaş sağışın, şişmeler ağışın, aldın jirima. Yürekler şartlarda, iň ağır şartlarda, kishini qutqara jirg'ina. Jir kirsin ko'ngilga, ham qolsin g'umrga. Jirlik biz maturni jirlarni. Nindi jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek kişisi yıllarına. Jir kirsin ko'ngilga, jir kirsin ko'ngilga, ham qolsin g'umrga. Jirlik biz maturni jirlarni. Nindi jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek kişisi yıllarına. Nindi jir deyip, sıkılansın seyinip, gileşek
Безнең хәзер шакырабыз шушы сәхнәгә, дип әйтик, җырчыбызны Цупрәле егете, дип әйтик. Чупрәле, Торжанай. Цупрәле була инде. Шулаймы? Үзе чыккач әйтер әле. Кыскасы, сәхнәбез түрендә. Илсап! Каршалыйк! Әйгән белә кадерле дуслар. Сендермесез, ничек фәндәр? Нормально. Sıfanalık üstüne sen bir şeyde iki malay Ettisine en iyisine Berse kıyaş berse ay Ettisine en iyisine Berse kıyaş berse ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Vermişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Vermişikte iki sabıy berse kıyaş berse ay İki şaklık bulup doğdu bir yule iki malay Tırmış gülgünde maldıvan Birisi kıyaş birisi ay Tırmış gülgünde maldıvan Birisi kıyaş birisi ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Dervişikte iki sabıy birisi kıyaş birisi ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Dervişikte iki sabıy birisi kıyaş birisi ay Yüz aşıp yımğan arada Üster bu iki malay Birisi matur, birisi batar Birisi kıyaş, birisi ay Birisi matur, birisi batar Birisi kıyaş, birisi ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Dervişikte iki sabıy birisi kıyaş birisi ay Düğünde iki laşın ular bu iki malay Dervişikte iki sabıy birisi kıyaş birisi ay Dervişikte iki sabıy birisi kıyaş birisi ay Birisi kıyaş birisi ay Birisi kıyaş birisi ay Biz yaşayız 105 FM eşliğinde. Hem beyremimiz devam eden нәрсәгә карамастан, мөхтәрәм дуслар, һәм инде безне котлаучылар килгәннәр тегендә. Зур бер әйбер, матур әйбер. Барс Медиа корпорациясе, Барс Медиа компаниясе безне тәбрик итә. Һәм кабаттан сәхнәдә Фәрит Таишев. Кадерле Татар радиосы. Барс Медиа коллективы исеменнән сезгә бездән кичкенә генә бүләк торт. Ничего себе кичкенә. Туган көнегез белән сезне һәм безнең аралар бер кайчан да өзелмәсен. Зур рәхмәт. Аралар бер кайчан да суынмасын. Рәхмәт сезгә, зур рәхмәт. Яшәсен Барс Медиа компаниясе. Татар радиосы 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Апайым, тыңлайбыз инде, Татар радиосын тыңлайбыз. Шуларның жырлаганнарына, ескитеп сөйләгәннәренә уеп утыра сыйыр савырга да оныткан бер көнне.
ішке барырға. Зафирма жилтірәті, қоя жүрдің дей. Мен айтам, 105 FM жұршығында жүрдім. Әлі мына байыптығы конкурс дегендеріне шастушылар yazған ем, жібермедім радиоға. Мен айтам, Алла сақласын, жай бірінші орын алып қоярмын да, тинтилетірлер тіндемді тартып шақырып жүрдім. Апай, популярный бит Михаил, популярный биги. Апай, бек популярный, мен популярный қатта Әмир Исламовтан да зорырақ. Өзі біздің ауылда, фирмада. Апай, мына шылай біраз жеге бара башласаң енді, сиырлар күшеп қала, даяқлар күнлешіп қалалар. Күнлешелер апайым, қоя барасында, қоя барасың. Әлі, сыбызғы Мәриям әйті, шығасында кетесің, сені кім шақырады? Мәйді, спонсорым барды, спонсорым кім әйтелі, әйттім өзіне. Мен айтам, Татар радиосы реклама қызметі бөлігі. Оның да апайым сиырлары ярар шұртысым, олар ошарына солғаш ошилар күнді. Әлі біт апайым анда мужик кисегі де бар үйде. Ит кисегі болса да ир кисегі бит ол. Тауыз шығарып оташқамла, бірер жеге жиына башласаң. Міне шығасында кетесің, жұртны кім қарайды. Сенен да барып гүлай жетіп жырлап қына жүрейсің де. Мен әлде өзім де шығып кетем де. Мәйтен бар кет. Мәйтен мен сені бәрі бір тобам. Мен сені мәйтен бәрі бір жырлайым. Әлі міне келген бұшқа кетмес арпайым. Теге yazып келген тоқмағымды оқып кетейім енді. Шул арадан бері сүйреліп келгештігі. Міне Завконов тәкіне yazып берген, тонта болмаймын да. Екі институт бітірді апайым. Тәке оңғыра қолды надан тупой. Қазір көрсе оқайым. Татар радиосына деген. Татар радиосын қушам ұзын матур күйлерге. Күннер бойы сөйлеп тұра ұста болға сөйлерге. Сұлтан Гүлнар Мұсафир тұтлықпасын, ей Құдайым, тіллеріне ашқыш бер. Күні бойы шалтыратам бәқіт мезгіллеріне. Бір тапқыр илек алмадым, өтті бет өзегіме. Әмир Болат Ризәлі, башым көкке тияр еді түшлеріме кірсе де. Жырлар едім құлағыма басқан ою баласы, ұсталардан уздыралмам бар Татар радиосы. Ей, Қазан метрасы, жырлап тұрсын, сөйлеп тұрсын Татардың радиосы. Рахмет. Оларға рахмет әйтіңіз, олар үшін сөйлейміз енді. Енді келген жүреккайлар, мұнда ғаны келгешінен бір бейіпте кетемін де, фирманы бейуімді. Маэстро, музыка давай. Дөрестән дә инде ярый әле килеп тора безгә дояркалар, әгәр дә трактористлар һәм комбайнерлар килгән булса, инде күптән бу болытлар киткән булыр һәм балкып чыгар иде кояш түгел җәмәгать.
туган айларыбыз һәм әлбәттә йолдызлар да балкып чыгар иде. Яңгыр явар иде андан соң. Ие, йолдызлар Йолдызлы дигәндән яңгыры. йолдызлар безнең сәхнәбездә алар барысы да бар. Алар барысы да чыгыш ясаячак һәм чираттагы йолдызлар яңгырын яудыручы җырчыбыз беләсез кем икәнен каршы алыгыз. Алкышлар белән Гөлнара Тимерҗанова. Саумысыз, кадерле тамашачылар. Татар радиосын һәм аның тыңлаучыларын шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйбыз. Килми синең хатларың, көтәм аларны көндә, өметләнеп яшимен, ләкин юк шул бүгендә. Көндә шулай борчылам, синең хакта уйлыймын, каршымда синең сурәт, аннан күзем алмыймын. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Килми синең хатларың, көтәм аларны көндә, өметләнеп яшимен, ләкин юк шул бүгендә. Ләкин һаман көннәрем үтәләр узын булып, хатларың килсә иде, назлы сүз белән тулып. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Синнән башка көннәрем узын булып сизелә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Хәбәреңне җибәрсән, әгәр булсам исеңдә. Бәхетле булыгыз. Туган көнегез тәбрик булсын. Рәхмәт, җегетләр. Татар радиосы 100,5 FM. Яхшыдан баш тартмыйлар. Башта минекләр. Катырак кычкырыгыз яме? 1, 2, 3.
Nerse diyorlar? Bildin mi? Anlamadım, bilin bildim, anlamadım. Aydas dinekiler. Tak, 1 2 3 deb aytam. Tatar radiosi deb qishqiramiz. O'qdi ko'pmi xalq. Aydagiz, не подкачать? 1 2 3. Aytdim men biznikilar, menikilar ebatroq qishqira deb. Ha, malay. Uzoq ishlang, tong qishqiramiz deylar. Belki yeter. Ushab ketgan. Xalq qishqirtu sening hobbiga aylandi malla. IA deb qishqiramiz, ya'ni IA. 1 2 3. Ana IA. Yara o kalamayın Emir. Yok, iyi. Emir İslamov. Sen aytdim bitinde ay deb. IA tugul deb aytdim. Jamaat, davom etamiz bayramimizni. Tag'in bir taqir sponsorlar turida bir neqadar ma'lumot. Bugungi bayramimizning sponsori Almas Holding Yuvelir kompaniyasi. Shunday o'q general sponsorimiz Bars Records kibitlar shiltari ma'lumotli sponsorlar Shahriy ham Tatariston yoshlari gazetalari ham general ma'lumotli sponsorimiz Tatariston Yangi Asr Sela radio kompaniyasi ularga zo'r rahmat. Zo'r rahmat sizga shunday ularni ko'plagandingiz uchun. Biz bir yoqni qishqirdik, ikkisini bir yoqqa qishqirsak, nechik bo'lar? So'roq qishqirtiramiz. Yarar. Yigitlarni boshda qishqirdik, dirslarga jillatdik, ondan so'ng qishqirtiramiz. Jamoat Tatar radiosi sahnasida shusha muhabbat meydan qarshында, sizning qarshingizda shigish yasirga azirlar qarshi olasiz. Shollida tugul, Oznaqayda tugul, Bo'tan bir shaharda tugul. Amina naq Qozon yigitlari. Selam Qozon! Kayflar nishak! Wow! Yigitlar, ko'rasizmi siz bundan nishaq xoliq jilgan, ha? Ko'pmi xoliq? Ha, Artur? Ko'ramiz. Maytam bunda qizlar ko'proq, ha? Aha. Endi yigitlar ko'proqmi? Qizlar. Yigitlar ko'proq, Artur. Yigitlar! Haydagiz hali bir sinov o'tkarik. Yigitlarmi, qizlarmi ko'proq? Agar qizlar ko'proq bo'lsa, bu yerni qizlarga, agar yigitlar ko'proq bo'lsa, bu yerni yigitlarga bag'ishlaymiz. Yigitlar, siz hazırmi? Yigitlar! Qizlar demeyim, qizlar tugul. Yigitlar deyim, yigitlar! Qizlar! Qizlar ko'proq. Yarar, yigitlar az bu sababli bu yerni yigitlarga bag'ishlaymiz. Jirning ismi biz yigitlar. Siz shibar qizlar. Aha. Aha. Qizlarga şartım var, ilenir bu deyip aytmagiz. Şap qizlarni kimsimi, qomit kiyesim kelmi, qizil to'ylar mindan umid etmagiz. Hayda güzel bir galip. Biz yigitlar, siz shibar qizlar, yaratish o'tsin yoshli gul birga bo'laylik. Biz yigitlar, siz shibar qizlar, umrlarni yigitlar shagullab o'zdiraylik. Yaşlı gül birga bo'laylik. Biz yigitlar, siz shibar qizlar, umrlarni yigitlar shagullab o'zdiraylik. Rota za mной! Yigitlar!
girmegez Koşan duyga deyip gelirmez Hallerim ne bilgez Tizrekinde kilegez Şiitmişte bulsam da Kızını tapıp birigez Kız yegirler İşin kıymetsiz bir kazan. Gülbirge bulayım dostlar. Tatar Radyosu'nun Doğan Günü bile kutluyoruz. Bekletler umuşlarına. Biz yigitler siz şiber kızlar Yaratışı bulsun yaşlı gülbirge bulayım biz yigitler Ömürlerini yigitler şehirle buzdurayım Hey! Bayram bilen sizni Kozan yigitleri. Baxil buldular. Zor rahmat Qozon yigitlarine. Birsinden birisi motor şeşekler, birsinden birisi motor yaş kızlar. Şiğalarga şeşek tapşırığı. Cemaat. Bek zor şatlık, bek zor baxet bizning için. Bek zor baxet hem bek zor şatlık sizning için. Haligi şahısni şuшы sahne bizde ko'rirga deb aytik. Yiroq orani yaqin etib kelgan yaqin do'stimiz. Radiomizning eng yoqti yulduzlaridan birisi desam da yolg'ish bo'lmas. Qisqasi qarshi oling'iz. Aydar G'alimov. Sağma kazanlılar. Bayram bilen kazanlılar. Tatar radyosu. Ol bizning radyo. Bayram bilen tag'in bir tapar. Pınar ağaçların sizmin eşsüyerler, sabırlar Nigarta ömür gözünde yaşlıkını sağınılar Min sağınmim yaşlığını Sağınsam da qaytmayo Sular geri akmağanday Kıyaş iki batmayo Sağınmın yaşlığını Sağınsam da qaytmayo Sular geri akmağanday Kıyaş iki batmayo Şükür etip kabul etem Kelgen her bir yılımı Baxıt senden soň yaşasa Kızın mı ya oğlun mu Jirde özüңнен соң изгелеп қалдыр алсаң Көңіллерге ұмтылмаслық мұңлар болып оралсаң Бақыт жерде өзіңнен соң изгелеп қалдыр алсаң Көңіллерге ұмтылмаслық мұңлар болып оралсаң Ağışların sizmi Eşenler hem tüzünler Baxıt bir gelir boğunğa Kimmin aytır sözleri var Aytır sözler var elle o Aytılıp bitilmegen
sözler var әлі әйтіліп бітілмеген Yıllarının en kadirlisi Balda olu tilmegen Әйтір sözler var әлі әйтіліп бітілмеген Yıllarının en kadirlisi Balda olu tilmegen Қадірлі Қозанлылар, шынлапта зор байрам. Бірінші юбилей Татар радиосының рахмат сізге. Бірінші юбилей соңғысы болмасын. Бірінші юбилей соңғысы болмас. Келешекте бек көп эфирлар, келешекте бек көп ғаят зор аудитория. Рахмат өзіңізді кейткеніңіз үшін, рахмат өзіңізді болғаныңыз үшін Татар радиосы. Біздің яңа альбомыбыздан жырлар бүләк болсын сіздің юбилейға. Яңа альбом яшәргә икән яшәргә. Алда зор бәйрәмнәр, Казанлылар. Бәйрәмнең башы нәкъ менә бүген Татар радиосының бір еллыгында башлана. Алда 3-нче Бөтендөнья татарлар конгрессы. Делегат буларак әйтәм, тәбрик итәм сезне чын күңелдән һәм алдагы җырымны шулай ук конгресска килүчеләр хөрмәтенә дә яңа җырыбыз, яңа альбомыбыздагы җырыбыз беренче тапкыр Татар радиосының юбилей көне, 1 еллыгы көне яңгыраячак. Урал Рашитов, Зөфәр Валитов, Сандугач моңы. Сандугач моңы. Сандуғаш мұңын тыңладым Сағынуға сары сағашқа Төзе алмай ұшылып жырладым Сайра сайра сандуғашым Қызыл қарлар бұрап яуғаншы Қайтып қалайым әлі иллеме Жерлерде ятып қалғаншы Сайра сайра сандуғашым Қызыл қарлар бұрап яуғаншы Қайтып қалайым әлі иллеме Жерлерде ятып қалғаншы Сандуғашым Şitilinin Sandуғашым ярый сен келдің Башқайымны салып жерлерге Қайтам туған жерлерге Сайра сайра Сандуғашым Қызыл қарлар бұрап яуғаншы Қайтып қалайым әлі иллеме Жерлерде ятып қалғаншы Сандуғашым Сандуғашым
Үзәкләрне үзгән чакларга Сайра, сайра, сандугашым Кызыл парлар бурап яуганчы Кайтып калыйм әле илемә Чит җирләрдә ятып калганчы Сайра, сайра, сандугашым Кызыл парлар бурап яуганчы Кайтып калыйм әле илемә Чит җирләрдә ятып калганчы Сайра, сайра, сандугашым Кызыл парлар бурап яуганчы Кайтып калыйм әле илемә Чит җирләрдә ятып калганчы Сандугашым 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 Яшәргә икән, яшәргә. Үзеңне жәлләмичә. Безгә диелгән гомерләр түгел бит, әлләнчә. Татар радиосы. Яшәргә дә тиңә, яшәргә. Алда бик күп еллар кабатлап әйтәм. Зур, гаять зур Татарстан аудиториясе, Башкортстан җирләре, Башкортстан сәламе белән бүген безнең егетләребез Урал Рашидов, Фарваз килде булып, Илмир Газизуллин, Дайсан Ракимов, Рамил Айшев. Яшәргә икән, яшәргә. Үзеңне жәлләмичә. Безгә диелгән гомерләр түгел бит әлләничә. Роберт Миңнуллин, Урал Рашидов. Әгәр йөрәк янмый икән, нигә уланды йөрәк? Ул йөрәкнең януыннан янмавы хәерлерәк. Яннарга икән яннарга, яннарга азаткача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы азаткача. Яннарга икән яннарга, яннарга азаткача, иң ахыргы ләззәткәчә, иң соңгы азаткача. Кемгә кирәк ашагандай, тынып кына яшнәвен? Яхшырактыр яшнәмәвен, яхшырактыр дәшмәвен. Яшнәргә икән яшнәргә, йөрәкләр көле булганчы, мизгелгә генә булса да, көннәрен көн булганчы. Яшнәргә икән яшнәргә, йөрәкләр көле булганчы, мизгелгә генә булса да, көннәрен көн булганчы. Әгәр янып яшәмәсәң, яшәвең кемгә хаҗәт? Бит яшиләр шундыйлар, яшиләр шунсы гаҗәп. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр түгел бит әлләничә. Яшәргә икән яшәргә, үзеңне жәлләмичә, безгә диелгән гомерләр түгел бит әлләничә.
Haydar Halimov. Haydar Halimov. Güçlü alkışlar. Izzat Egal Haydar Halimovni güçlü alkışlar bilen. Zo'r rahmat. Anası. Jigitler. Bulduralardasın ha. Bulat, Emir, sana ahırına da yakınlaştırdı bizim bayramımız. Yakınlaşırga vakit da Şuşunun halini halıq bilen. Şuşulay sobulaşamız bilen. Жетмейше саубуллашып койдуп кидесиң. Yigitler, kızlar. Көзге еш келе. Bitiremiz şimdi, koytabız mı? Yok, qaytmaymiz. Әлі біздің, Gittik koytabız. әлі біздің tağın bir metrimiz kaldı. Метр түгел Зөлфәт, метр. Bugün ol kepki bilen. Kim o? Kim? Kim? Salavat! Tağı bir. Salavat! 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 Sandıqaştın kürgen idi, yılga tizilgenlerin, hiç kim bilmeyi üzegiminin, niga üzülgenlerin, Koyun avgan, koytası yollarına, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarına. Koyun avgan, koytası yollarına, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarına. Şıbır şıbır yağmur yava, min ölenler bulsam, min ölenler bulur idim. Sin bürlügenler bulsan, koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Sandıqaşım sizesin mi? Dalını koyardılar. Seni taldan mine yardan düşmanlar ayırdılar. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma. Koyun avgan, koytası yollarıma, eliyatlarda bulsan da, koytırsın kullarıma, koytırsın kullarıma. Gambil isemi. Salavat. Oh. Malay zontik apşaktı parası. Yağmur toxtadı bit. Sen birde bir şırmanın zontikine tişik bit. На всякий случай.
barda ütte deyip yazılgan Süleyman baldağıma Qarşına kilgen bəxtini Kurmişəm qalmağına Kurmişəm qalmağına Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Bəxtimini gütərlikdə Sabırlığım qalmadı Bəxtimini gütərlikdə Sabırlığım qalmadı Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Bəxtimini gütərlikdə Sabırlığım qalmadı Bəxtimini gütərlikdə Sabırlığım qalmadı Barda üte deyip yazılgan Süleyman baldağına Şadlıklarda, kaygılarda Dik vakitli şağına Dik vakitli şağına Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Ütmez diğer şaklarımı da Ütmeyi kola olmadı Ütmez diğer şaklarımı da Ütmeyi kola olmadı Yazılsa da şanmin Süleyman baldağıma Bilse de bile oladır Bortik Allah'ına Bortik Allah'ına Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, anda mı Süley, Süley, Süley Süleyman bardağı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Dağdelerin kaydını yana Monsunda mı, vanda mı Monsunda mı, vanda mı Benim bu talşık kalemni tiksinigine anlaysın Üzüngni de meni de sen baxtli deb sanıysın Taliyekey taliyem yaratan ve yaratan Senin yanlarına barıp sağışlarını taratan Taliyekey taliyem yaratan ve yaratan Senin yanlarına barıp sağışlarını taratan İşe tapırlar talpındım oralarını üzerge Başlav jingini taşlav şitir yazganım bulgaç düzerge Taliyekey taliyem yaratam ve yaratam Senin
yanlarına barıp sağışlarını taratam. Taliyekey taliyem, yaratam ve yaratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Çeksiz kökne ak güverşin inledi qabat qabat. Sen hamanda benim üçün uqalı bitmegen xat. Taliyekey taliyem, yaratam ve yaratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Taliyekey taliyem, yaratam ve yaratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Taliyekey taliyem, yaratam ve yaratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Taliyekey taliyem, yaratam ve yaratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Senin yanlarına barıp sağışlarını taratam. Rahmet usta, veremeye barımda. Zor rahmet. Salavat, Fathettinov. Salavat Fathettinov. Salavat. Bugünkü konsertda iqtibarınız için bik zor rahmet. Tatar radyosun şunun kadarlı yoratıp, hürmet etip, onun artistlari qatnaşında, onun alıp baruşçılары qatnaşında bizning bugünkü programmaga kelganiniz için barıгыз aldında da boş yeymiz hem bugünkü programmada qatnaşuvchilarni barısında sahnege chaqiramiz. Kızlar, Kimler kaldı Güllar Atimirjanova. sahnege? Barıгыз da. jırçılar, kimler var? Kimler kalgan? Kimler? Tatar radyosu. Isen. Har biriniz bilasizdir, kunduzgi soat naq 12da bizning Tatar radiosi kiyimni yangiray. Aydangiz birgalab. Bu kiyimni barıгызda Yürüyüp barımızda kiyimni. Gün yaşağı taptamasın Tatar jırı Çıgabız barımızda. anasın Bizning avaz günde yangırasın Haydar Galimov. Salavat Barıгыз kadar bik zor rahmet. Xalıq hissin jırlap siyle Kimler bizden gitmediler hadi. Her yurt fakir Tatar radyosu Bizning yakın gelecekte degen dağın şurşunda yok. Tatar radyosu programmasını tınlarsız. Bizning 100,5 FM dolqınında kalırsız diye ben uy niyette kalabız. Biz sizni yaratabız. Biz sizning için icat etemiz. Hem sizning için 24 saat boyu Tatar radyosu efirde. Yaxşıdan baş tartmılar biz sizning için. Rahmet sizge. Zor rahmet. Rahmet. Tatar radyosu, eng oldingi Tatar radyo stansiyasi.